Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Такси хезмәте күрсәтергә, товар илтергә, материал алырга, бары тик үз мәшгульләр өчен рөхсәт алуга яңа пунктлар өстәлде. Үз изоляция чорында чәч тарашларны ачарга мөмкиннәре бу мәсьәлә әлегә карала. Жолда коронавирус белән көрәшү дәвам итә. Трамвайларны ничек дезинфекциялиләр? Эльвина Андрова сюжетында. Цифрлы рөхсәт алу системасына 4 яңа максат өстәлде. Үзгәрешләр үз мәшгуль гражданнарга кагыла. Әлеге максатлардан 2019 яки 2020 елларда бер тапкыр булса да салым түләгән татарстанлылар файдалана алачак. Моның өчен covid19.tatarstan.ru сайтындагы шәхси кабинетта ИНН номерын күрсәтергә кирәк. Әлеге функциядән бары тик онлайн режимында гына файдаланырга мөмкин. Татарстанда цифрлы рөхсәт алуга бәйле мәсьәләләр буенча кайнар элемтә эшли. Телефона 8800 250 90 33. Татарстан президенты республикасының беренче вице-премьеры Рөстәм Нигъматуллинга һәм Роспотребнадзорның төбәк буенча идарәсе башлыгы Марина Потяшинага үз изоляцияләү шартларында шәч тарашханәләр ачу мөмкинлеген карауны йөкләде. Исегезгә төшерәбез, әлеге мәсьәләне карау үтенече белән республика башлыгына онлайн очрашу барышында эшкуарлар мөрәҗәгать итте. Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, бер яктан шәч тарашханәләр ул социаль ихтыяҗ, әмма икенче яктан хезмәт күрсәткәндә парикмахер һәм аның клиенты арасында якын контакт килеп чыга һәм бу икесенең дә сәламәтлекләрен куркыныч астына куя. Шуңа бәйле рәвештә Татарстан башлыгы әлеге мәсьәләне караганда халыкның сәламәтлеген беренче урынга куярга чакырды. Әлеге вазгыять куанырлык түгел, коронавирус йоктыручылар саны арта бара. 14 апрельгә Чаллыда гына тагын 4 авыру өстәлде. Төрле өлкәләрдә коронавирус белән көрәш дәвам итә. Завод хезмәткәрләре эшкә чыккач, пассажирлар агымы һәм линиядәге трамвайлар саны артты. Чаллылар җәмәгать транспортын җыештыру сыйфаты өчен борчыла. Трамвайда дезинфекция ничек уза? Хәбәрчебез Эльвина Андрова сөйләячәк. Хәзер линияда 62 трамвай эшли. Дезинфекция үткәрүне тикшерү электротранспорт хезмәткәрләре вазифасына керә. Әмма депога көн саен шәһәр башкарма комитеты вәкилләре дә килә. По поручению Наиля Гамбаровича мы сейчас проводим ежедневные проверки наших трамваев, как они обрабатываются, чтобы это можно было показать, чтобы это видели горожане, чтобы не переживали, что не производится обработка. Транспорт обрабатывается, мы ежедневно, когда осуществляется заход с линии в депо, эти вещи проверяем. У нас концентрат самаровки, в общем-то есть рекомендованные нормы, как его разводить, мы его разводим в соответствии с инструкцией и таким образом обрабатываем вагоны в депо. Линияда вагоннар 7% натрий гидрохлориды катнашмасы белән эшкәртелә. Аның белән Чылны водоканал тәэмин итә. Махсус сыйыклык көн саен 20 литрга якын кирәк. Уртача һәр трамвайны җыештырырга 5 минут китә. Көн саен биредә утыргычлар, култыксалар һәм идәннәр эшкәртелә. Тәрәзәләрне норма буенча атнага бер дезинфекциялиләр. Эшкәртү көнгә 2 тапкыр башкарыла. Иртән шәһәр халкын заводларга китергәннән соң һәм кичен трамвай линиядан кайткач. Рәшит Шәмсетдинов сүзләренә караганда, шәһәрдәшләр кеше әзрәк булган трамвайларга утырга тырыша. Хәзерге вакытта бу дөрес карар булып тора. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Йогышлы авырулар хастаханәсен капиталь ремонтлау дәвам итә. Хәзер В1 блогында эшләр бара. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев стационарда булды һәм реконструкция барышын бәяләде. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез сюжетында. Йогышлы авырулар хастаханәсе 1989 елда төзелгән. 30 елдан артык вакыт эчендә биредә бер тапкырда капиталь ремонт булмады. Хастаханәне масштаблы реконструкцияләү 2 ел элек Татарстан Республикасы президенты ярдәмендә башланды. Бу вакыт эчендә В2 блогы ремонтланды һәм хәзер В1 блогы буенча эшләр тәмамланган диярлек. Сегодня здесь работает около 150 человек. Полным ходом, вы видите, работы идут. Мы ставим задачу, еще раз говорю, в течение 10-12 дней, максимум 15 дней завершить здесь все строительно-монтажные работы. Останется поставка оборудования. На это потребуется определенное время. В1 блогы мәйданы якынча 6000 квадрат метр. Ул үз эченә 3 катны ала. Беренчесендә йогышлы авырулар өчен сырхаухана урнаштыру турында карар кабул ителде. Здесь, значит, поликлинические они будут в плане долечивания, раз, да, и плюс к этому новый продукт, который будет, это лечение гепатита С. Здесь.
Икенче һәм өченче катларда пульмонологиянең стационар бүлеге урнашачак. Ул 42 пациентка, уллар һәм балаларга исәпләнгән. Хастаханәнең баш табибы билгеләп үткәнчә, эпидситуацияне очраган очракта урыннар санын 56-га кадәр арттырырга мөмкин. Они все будут оборудованы все кислородом, вакуумом, то, что нам крайне будет необходимо. Плюс к этому в каждом отделении пульмонологии мы специально определили, что будут еще и переносные, и стационарные физиоаппараты. То есть непосредственно для ингаляции. Выбор блогында ремонт эшләре тәмамланганнан соң подрядчы бу блогына күчәчәк. Югышлы авырлар хастаханәсендә барлыгы 5 блок һәм 30 000 квадрат метр. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Yollarсыз эшләргә көз һәм кыш көннәрендә ял итәргә өлгерерләре төзелеп, килүче һәм ремонтлана торган урамнар һәм шәһәр проспектлары буенча йөреп чыккан вакытта юл төзүчеләр алдында шәһәр мэры Наил Мәхдиев шундый бурыч куйды. Эшләр куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары милли проекты һәм юл урам шилтәрен ремонтлау республика программасы кысаларында башкарыла. Юлларны кайда ремонтлыйлар һәм төзекләндерү эшләре күпмегә төшә. Безнең сюжетта. Раскольников урамын төзекләндерүгә 124 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Халыклар дуслыгы проспектыннан Хәсән Туфанга кадәр участокта эшчеләр юлның киңлеген арттыру өчен иске бор ташын сүтәләр. Реконструкция барышында 117 юл билгесе, 8 тукталыш, 160 яктырткыч барлыкка киләчәк. Моннан тыш акчаның бер өлеше 29 яңа яңгыр коесына тотылачак. С этой стороны, а с той стороны? И с той стороны тоже самое. Тоже новый борткамень? Новый борткамень, с той стороны новый тротуар, здесь тротуар сохраняется. Понятно, брусчатка. Нормально? Брусчатка хорошая, брусчатка. У нас полоса туда, полоса обратно будет как-то. Мы же не по две полосы? Две полосы туда, Да, две полосы да. обратно? Да. Машина төзелеше урамын да киңәйтәләр. Бу Хәсән Туфан проспектыннан алып Яшьлек проспектына кадәрге арада эшләнә. Ремонтлана торган юлның озынлыгы 3 чакрымнан артык. Мэр урында подрядчыларга эшләр исемлегенә күпер астын яктыртуны да кертергә кушты. Барлык эшләргә бирдә 283 миллион сум китәчәк. 90 тысяч квадратов покрытия будет меняться. То есть из них 20 тысяч квадратов новая дорожная одежда и 70 тысяч квадратов это существующая дорожная одежда. Замена освещения будет 110 опор меняться. Устройство тротуаров и установка новых дорожных знаков в количестве 192 штук будет ставиться. Юлчылар Яшьлек проспектындагы буҗрага кадәр барып җиткәннән соң җиңүнең 40 еллыгы урамына кадәр яңа юл төзелешенә керешерләр дип планлаштырыла. 65-нче комплекста урнашкан Залесный проспектында карадылар. Абдулла Алиш урамыннан күпергә кадәр участокта эшләр 29 мартта башланды. На данный момент проводятся работы по устройству выравнивающих слоев покрытия асфальтобетонного, работы по уширению проезжей части до норматива и работы по устройству новых карманов для остановок общественного транспорта. Быел Шамил Усманов урамында Вахитов проспектынан алып Татарстан урамына кадәр ремонт дәвам итәчәк. Шулай ук Түбән Кама Гысаша күпердәге юлны яңарту да бара. Юлчылар квартал эчендәге юлларны да балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә керү юлларын да читләтеп үтмәячәк. Быел Чаллыда юлларны ремонтлауга 2 миллиард 230 миллион сум бүлеп бирелгән. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишреш соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сәламәт булыгыз. Уважаемые челнинцы и гости города Набережные Челны, кафе «Березка» готово доставлять горячие завтраки, обеды, ужины и выпечку домой и по месту вашей работы. Европейская кухня, цены приемлемые. Сотрудничаем с физическими и юридическими лицами. Есть оплата наличными и банковской картой. Работаем с 6 утра и до 12 ночи без выходных. Телефон для оформления заказа 8 909 314 69 99. Приятного аппетита! Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48.